Башкортстан шашкаслары Рәсәйданын Қазақстанда яклай. Хауымһыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы шашка буенча дөнья чемпионы, халыкара гроссмейстер Айгөл Идрисова. Хауымһыгыз. Хауымһыгыз. Айгөл, шулай итеп, дөнья кубогында Башкортстан Рәсәйданын якларга шашкаслар ошо көндәрдә Қазақстанга юллана. Нинди ярыш инде нисек әзерләндегез? Қазақстанда кубок Дөнья кубогының финалы үтәсәк, һәм был ярышта катнашыр өчен башта спортчылар Үзбәкстанда, Якутстанда, шулай ук Төркиядә үткән этаптарда катнашып, отбор үтәргә тиешләр иде. Әлеге вакытта без әзер дип әйтәйек шул ярышта катнашырга. Безнең ул ярышта алдынгы спортчыларыбыз гына түгел, яшь спортчыларыбыз да катнашасак. Яшь спортчылар алар ничә яшькә тиклем? Казакстанда 14, 17 һәм 20 яшькә тиклем категориялар буласак. Шулай итеп, безнең яшь спортчыларыбыз үзләренең типтәрдәшләре белән дә уйнаясак һәм халыкара гроссмейстерларны күреп, бәлки был уларга стимул булыр. Һәм осталыкка өйрәнү мәктәбе шулай. Әлбәттә. Башкортстандан кемдер яклайса, кемдер бара? Өлкән спортчылардан. Безнең алдынгы гроссмейстерларыбыз, дөнья чемпионнары Александр Георгиев, Мурадулла Амрилаев, Айнур Шайбаков, Алия Аминова һәм яшь безнең дөнья чемпионы Марсель Шәрфутдинов катнашачаклар. Уңыштар теләйбез. Бына был ярышта катнашу, ул һез телгә алган илдә, улар Рәсәй белән дусларча мөнәсәбәттә булган илдә, шулаймы? Әйе. Берничә ел элек безнең Рәсәй спортчылары ярыштарда, халыкара ярыштарда катнашсын өчен безнең җитәкчебез Юрий Владимирович Черток халыкара ассоциацияны аскайны. Һәм яйлап шулай итеп, башта халыкара турнирларын, һуңнан инде дөнья чемпионатларын үткәрә башланы. Һәм бу шул сираттагы уеннарның бере дип әйтергә мөмкин. Кемдер һезнең өчен, кайһы илдең вәкилләре һезнең өчен көчле дәгъвәселәр? Әлбәттә, төп дәгъвәселәребез безнең Рәсәйсендә, Якутстанда. Шулай ук Казакстан менән Үзбәкстандың яшь спортчылары көчләренә тимәк. Көчләрен күрсәтә башланалар. Бuna һанап үткән илдер, улар күбеһе көнсыгыш илдәре дип әйтәйек, Азия илдәре. Әйтергә мөмкинме, ошо сатраш уены, шашка уены, ул тап бына көнсыгыштан сыккан бит инде бу уен. Бәлки шулайдыр. Моннан башка улар элек бер ил булды бит инде. Бер традициялар, бер мәктәп димәк. Бер мәктәп һәм Союзда шашка мәктәбе бик көчле иде. Ул шашкасылар менән көн ханаша алган башка илдәр булмагайны. Димәк, шундый көчле мәктәп укучылары бүген дә үз традицияларын дәвам итә диергә мөмкин. Хаклап калалар. Мәктәпкә килгәндә әле республикалы шулай ук шашка мәктәбелә эшләп килә. Бына уның эшмәкәрлеге турында да һөйләп үтәгез инде. Гадәттәгесә яз көне безнең спортчылар Рәсәй беренчелекләрендә һәм Рәсәй чемпионатларында катнашалар. Яшь бәләкәй спортчыларыбыз Хамар өлкәһендә урыс шашка буенча Рәсәй беренчелегендә катнашып медальләр яулагайнылар. Инде халыкара шашка буенча Башкортстан яшь спортчылары Мәскәү өлкәһендә катнашып барлык медальләрне еп кайттылар. Афарин. Шуңа күрә Башкортстан шашка мәктәбе һаман да алдынгылар рәтендә. Һәм артабанда шундай булсын дигән теләктә. Шулай ук Ишембай калаһыннан яшь спортчы Ульяна Тафинцева ул насар күрүче шашкачылар арасында дөнья беренчелеген еңгәйне яңарак кына. Ул шулай итеп үзен күрһәтте, димәк. Күрһәтте. Бына әйтегез әле, ничә яшьтән балаларны шашкага өйрәтергә мөмкин? Беләм, һезнең ошо шашка мәктәбе ул хатта балалар баксаларында ла үзләренең түңәрәкләрен аскан. Һуңгы берничә ел балалар баксалары менән һәм тәрбияселәр менән эш алып барала. Шулай итеп, тәрбияселәр ИРОРБ һәм НИМЦ үткәргән курсларда укып, ничек балаларга шашка уенын өйрәтергә
тип өйрәнәләр дә, һуңнан үзләренең балалар баксаһында шашка түңәрәктәр асалар. Шулай итеп, без 5-7 яшьлек балаларды шашка уенын уйнарга, уны яратырга өйрәтәбез. Һуңнан инде үзләренең тиздәшләрен еңә башлаган балалар безнең шашка клубына килеп, артабан спорт подготовкаһына күчәләр. Һәм шул балаларның үсеүен, ханын күрер өчен без быел Сатраш фестивален үткәргәйнек. Апрель адагында Конгресс-холлда урыс шашка буенча балалар спорты фестивале үтте. Шунда катнашыр өчен Өфөлә генә отборда 131 балалар баксаһы катнашты. Өфөлә генә 130 балалар баксаһы катнашты. Искитмәле һәм бу. Шулай ук Стәрлетамак калаһында барлык балалар баксалары ярышта катнашып, иң көчлеләре Өфөгә шулай фестивальгә килгәйнеләр. Һәм фестивальдә 116 команда катнашты безнең республикабыздан. Хан сифатка әйләндеме? Улар арасында көчле генә спортчылар күренәме? Былтыр охшаган ярыш үткәргәйнеләр республика кимәлендә Ишембай калаһында. Һәм шул ярышта еңгән командала Өфөнән 2 бала булгайны. Рашид Карим һәм Рита Гумерова. Быел улар Россия беренчелегендә медальләр яуланылар. Шулай итеп, бәләкәс кенә балалар былтыр садикка йөрегәндәр, быел Россия кимәлендә безгә медальләр алып кайталар. Афарин балаларга сынапта. Бына ошо шашка түңәрәкләрендә шөгыльләнү, әгәр дә улар чемпион булып китмәгән осракта, нимә тәрбияләй, нинди һәләтләрен үстерә балаларның? Тәрбиячеләр генә түгел, ата-әсәләр дә балаларыбыз уйлаусан, күбрәк одагырак утыралар дип, логик фикерләүләре үсешә тидер. Шулай ук мәктәп алдынан балалар өчен был хәтерләрендә ныгыта дип, шундай отзывлар ишеткәнебез бар. Ягъни бүгенге көндә бына һез әйткән озак бер урында утыра алмау, логик фикерләү үсмәү, ул күп балалар өчен хас булган проблема, һәм бына ошо проблемаларны хәл итәргә мөмкинлек бирә димәк. Шулай. Чөнки сынапта әлеге вакытта балалар өчен концентрация тоту озак вакытка бик авыр. Чөнки телефондар, клиплы фикерләү бар. Һәм шашка башта 5 минутка концентрацияны тота, һуңнан 10-га шо яйлап итеп 45 минутка тиклем узып була. Һәм бу бик борынгы уен булганын исәпкә алганда, Сатраш уенының бүгенгә тиклем килеп итүе, уның бына ошо кешелек өчен тиклем фикерләүе өчен кешенең тиклем файдалы икәнен аңларга була. Балаларга бына һәр төрле чемпионатлар оештырабыз инегез. Үзебезнең билдәле чемпиондар менән сорашулар үткәрәгезме? Чөнки бу шулай ук үзенә күрә аларга стимул булып тора. Безнең шашка клубында халыкара гроссмейстерлар гына түгел, яшь спортчылар да, бәләкәс сак шашка өйрәнә башлаган спортчылар да килеп йөриләр. Шуга Өфөлә шашка менән шөгыльләнгән балалар өчен гроссмейстерда күрә ул хәтлем яңалык түгел. Чөнки уларда күреп үсәләр. Инде башка Башкортстанның башка төбәкләрендә яшәгән балалар өчен улар фестивальгә мәсәлән килделәр ди. Судьялар арасында, оештыручылар арасында дөнья чемпионнарын, дөнья беренчелекләре еңүчеләрен күргәс, улар өчен бу әлбәттә Бер вакыйга, улар фотога төшәләр, автографтар алалар. Һәм шуга шундый зур фестивальләр үткәрү бик файдалы. Һәм беләбез, беренче тапкыр һез чемпиондар менән ярыш уеннарында үткәргәнегез бар. Чемпиондар тап ошо балалар менән уйный. Яшь кына без бер юлы уйнау сеанстар үткәрәбез. Ошо өстәлдәрдә тезеп куябыз да, бер яктан чемпион йөреп уйный, икенче яктан балалар утыралар. Яки шашка уенын яратучылар. Шундай саралар үткәргәндә без шашка уены турында һөйләйбез һәм уен, һөйләшү аша балаларда шашка менән кызыкындырырга максат куябыз.
Бына әлеге вакытта кызыксындылар икән балалар, әгәр дә яй көн нисек эшләй шашка мәктәптәре? Кабул итәһегезме? Касан кабул итә башлайһығыз? Әлеге вакытта Мугайын ялдаһыгыздыр. балалар ял итә, тренердар ял итә. Балалар тулыһынса ял итмәй, улар үҙаллы әҙерлек алып баралар. Инде август айында спорт подготовка группалары туплана башлай һәм балаларда август айында яҙырға мөмкин. Теләктәре булһа, мөрәҗәгать итәргә килергә мөмкин. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Ысынлап та дөнья кубогында еңеү менән кайтыгыз дигән ышаныстабыз. Әлбәттә, ул еңеүҙәр безнең билдәле спортсыларҙыҡы ла һәм башлап тәүге аҙымдарын яһаган шашкасыларҙыҡы ла булһын дигән ышаныстабыз. Зур рәхмәт. Уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы шашка буйынса дөнья чемпионы, халыҡара гроссмейстер Айгөл Идрисова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.